Насара шәһәрендә Йосыф исемле егеткә кичкенәдән яшелгән бер кыз яши иде. Ул Мәрьям исемле була. Аллаһы сиңа фатихасын күндерде. Ул синең белән. Курыкма, Мәрьям. Аллаһы сиңа мәрхәмәт кылды. Син авырга узып ир бала табарсың. Аңа Гайса дип исем кушарсың. Мин бит ирдә түгелмен. Ничек алай булыр? Аллаһы кодраты белән сиңа изге рух иңәр. Һәм син табасы бала Аллаһы улы дип аталыр. Өлкән яшькә җитеп тә, моңа кадәр баласыз булган туганың Элисабет та инде менә 6-нчы айын авырлы. Аллаһының кодраты киңдер. Мин Аллаһка кылымын. Һәммәсе ул әйткәнчә булсын.